Әкбәр, вә лилләһил хәмд. Ничек, ураза тотып булдымы соң эссе көннәрдә? Миңа тотарга ярамый, мин больной. Яшь вакытта тота идеңме яшь вакытта? Яшь вакытта тоттым, хатын исән вакытта минем хатын ни, остабикә. Сез нинди хисләр белән килдегез? Нинди теләкләр теләп? Теләкләр шул инде. Исән саулыклары. Саулыктан аермасын Ходай Тәгалә. Бу йортта туып үстем, әнә үзем биендә торам. Кухняның тәрәзәсен карап торам. Мин менә мәчетләр якын бар минем. Мин үзем шушында үскәчтен, шушында тугачтын, шушында киләм. Уже менә 76 ел яшем бара инде. Ну, үземне белгән вакыттан 10 яшьләрдән инде. Монда муллалар кесәләрен, акчаларын инде монда тыкканнарын да хәтерлим әле мин аны. Анда чапан кияләр иде, чапаннарның кесәләре юк. Бүген кешеләр мәрхәмәтлерәкме? Белмим, без первый раз килдек. Бүген бит инде бәйрәм. Ничә битегезне каплыйсы юнсен, бер шаккатам инде. Сәяхәт битләрен каплыйлар. Аннары нәрсәгә кулланасың садака акчасын? Тормыш шулай куша. Юк, нәрсәгә кулланасың, нәрсәгә кулланачаксың? Ашарга, эчәргә, дәваланырга. Эчәргә, дәваланырга. Футболка мен әйтәм, теге Татспидпром дигән. Аны былтыр урлаштырам, урамда. Гаеткә халык килә, бер-берсе белән очраша. Менә монда бергәләп Коръән укыйлар, вәгазь тыңлыйлар, дога кылалар. Аннан соң бер-берсенә я кунакка баралар, кемдер зиратка бара, кемдер өенә кайта. 30 көн бәйрәм Аллаһ Субхану Тәгалә безгә бирде. Бу 30 көн бәйрәмендә без бәйрәм итәргә тырыштык. Халык мөмкин кадәр үзенең изгелек эшләрен, игелек эшләрен эшләп, ифтарларга килеп, бер-берсенең хәлен белеп, туганнарының хәлен белеп, бер-берсенә аралашып, бер-берсенә җирешеп, кемдер ифтар үткәрергә тырыша, кемдер шул ифтарга барырга ашыга. Пәйгамбәребезнең вакытында ук, хәтта уразалар вакытында сугышлар туктап тора иде. Кызганыч каршы, бүгенге көндә карагыз нәрсә теге араб илләрендә. Алла сакласын, безгә шундый фаҗигале хәлләр җитмәсен. Сезнең белән төрле дәрәҗәдә булсак та, төрле милләт әһеле булсак та, динебез ислам дине, халкыбызның бөек гореф-гадәтләре безне берләштерә. Динебез бер, милләтебез бер һәм, әлбәттә, Коръәнебез, китабыбыз изге Коръәне Кәрим. Рамазан ае безне, әлбәттә, берләштерде, ихласландырды. Болгар академиясе дә төзелеше башланды. Гыйлем алырга мөмкинчелек бар. Каядыр читкә барып түгел, ниндидер башка милләтнең гадәтен алу түгел, үзебезнең татар халкының бөек гореф-гадәтләре. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Мондагы имамнар, Аллага шөкер, безнең милләтебез өчен тугры хезмәт итә дип уйлыйм мин. Ә ни өчен Гали мәчетенә бармадың, анда менә президент та барды диделәр. Юк, президентлар артыннан, түрәләр артыннан куып йөрмим. Теге ел саен я Кол Шәрифкә барам, я Мәрҗанигә барам. Бу инде минем күп еллык гадәтем һәм быел да монда килүем шуның белән бәйле иде. Халкыбыз өчен тарихи мәчет, үз вакытында дине, милләте өчен көрәшкән милләтебез Казанда ниһаять мәчетләр төзүгә ирешкән беренче мәчетләрнең берсе бу. Шуңа күрә бу тарихи мәчет буларак монда килдем. Моның бу мәчетнең үзенә бер милли рухы бар. Монда милләт яши. Монда халкыбыз яши, монда күпчелеге белән татарлар килә. Һәм, әлбәттә, бу мәчет үзенә ничектер тартып тора. Пәйгамбәребезнең Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең өммәтенә булып, аның өммәте белән җәннәт бакчаларына керүе насыйп итсен.